Хәрәкәт тормыш хәзинәсе дип әйтә иде борынгы грек фәлсәфәчесе Плутарх. Әлеге гыйбарә белән килешми мөмкин түгел. Хәрәкәт, сәламәтлек нигезе дә, яраткан эшең белән шөгыльләнү мөмкинлеге дә. Бу белем дөньясы. Исәнмесез! Бүгенге чыгарылышыбызда. Тизрәк, югарырак, көчлерәк! Мәктәп спорты ничек фестивальгә әверелә? Яраткан дәрес! Ни өчен Казан лицее укучылары физкультура дәресләрен шулкадәр ярата? Бөтен Россия бер бланкта. Татарстанда географик диктант ничек үтте? Казанда Бәйсез дәүләтләр берлеге илләре арасында халыкара мәктәп спорты фестивале узды. Анда 11 илдән җыелма командалар составында 480 кеше катнашты. Мәктәп спорты фестивале иң мөһим проектларның берсе. Мондый ярышларга килгән укучылар яңа дуслар табып кына калмыйча, башка илләрнең мәдәнияте, халыкларның гореф-гадәтләре һәм көнкүреше белән дә таныша ала. Шулай ук балалар команданың спорт рухы төшенчәсен дә аңлый башлый, ә тренерлар исә фестивальдән соң физкультура дәресләрен алып баруның системасын үзгәртә. Чара турында тулырак, киләсе репортажда. Спорт ул хәрәкәт, спорт ул яшәү рәвеше. Әлеге гыйбарәнең асылына Кайбыч районы Борындык авылы кызы Диана Гобәйдуллина балалар бакчасына йөргән вакытта ук төшенә. Нәкъ менә шул чакта ул кулына тәүге мәртәбә ракетка ала. Еллар үтә, Диананың алымнары шомара бара. Үзенең 14 яшендә ул Екатеринбург, Пермь, Саратов, Санкт-Петербург шәһәрләрендә оештырылган бәйгеләрдә катнаша. Мәктәп спорты халыкара фестиваленнән дә читтә калмый. Ил данын якларга дип чакыргач, букчасын җыеп, шундук туган авылыннан Казанга юл ала. Һәм юкка түгел, аның ярдәме белән командасы бишенче урынга чыга. Мин спорт ягыннан китергә телим. Шулай ук балаларны укытырга, безнең тренер кебек яхшы буласым килә, яхшыга өйрәтәсем килә. Э, балаларны күпкә ирештерергә хыялланам. Фестивальдә бадминтон спорт төре буенча җиде команда көч сынашты. Иң яхшы нәтиҗәләр күрсәтүче команда Казахстаннан. Әлеге республикада физик тәрбия сәгатьләре азрак. Яраткан спорт төрләре белән балалар дәрестән соң әзерләнергә мәҗбүр. К сожалению, пока в Казахстане мы к этому. Безнең хыял, бадминтон уенын мәктәп программасына кертү, чөнки бу спорт төре укучыларның күз күремен, игътибарлыгын, координациясен яхшырта. Фестивальдә бадминтоннан кала мини-футбол, баскетбол, волейбол, өстәл теннисы, шахмат буенча ярышлар уздырылды. Быел уенчылар үз көчләрен мини-су полосы буенча да сынап карады. Катнашучылар географиясе шактый киң, бу Әзербайҗан, Әрмәнстан, Беларусь, Казахстан, Кыргызстан, Молдова, Таҗикстан, Үзбәкстан республикалары, Төркмәнстан һәм Украина, барлыгы 11 ил һәм 500 гә якын катнашучы. Гораздо меньше стало спортивных секций, которые были в Советском Минем балачагым Союзе. белән чагыштырганда, спорт түгәрәкләре азайды, укучыларның норматив күрсәткечләре түбәнәйде. Югыйсә, хәзерге заманда спорт белән шөгыльләнү мөмкинлекләре күбрәк. Мәктәпләргә моның өчен җиһазлар кайттыртыла, спорт сарайлары төзелә. Спорт белән шөгыльләнү мөһим. Моны күбрәк мәктәпләргә кертү кирәк. Әлеге дәрес калдык принцибы буенча гына укытылырга тиеш түгел. Мондый фестивальләр үткәрү, укучыларда физик тәрбиягә карата кызыксыну уяту чарасы. Волейбол буенча ярышларның иң яхшы уенчысы булып танылган 15 яшьлек Ион Радовский да физик тәрбия дәресләренең зур ролен билгеләп үтте. Туган ягы Молдовада укучылар бу фәнгә бик җитди карашта, дәресләрне калдырмыйча йөриләр икән. Я тренера хорошо знаю, он преподает физкультуру. Тренер үземнең физик тәрбия укытучым. Җиңүнең сәбәбен аның дәресләрендә күрәм. Физик тәрбия сәгатьләрен арттырганнан соң зур нәтиҗәләр ясарлык вакыт үтмәсә дә, мәктәп спорты фестивалендә катнашучыларның күзләре бик күпне сөйли. Беренче чиратта аларның ясалмалы булмаган кызыксынулары, һәвәслекләре күренә. Икенчедән, көчле көндәш булырлык физик әзерлекләре сизелә. Өченчедән, спорт белән мавыгучы чит ил яшьләреннән калышмау теләкләре бар һәм ул зур. Ә бу, дөрес юнәлештә барганлыкның төп билгеләре. Виктор Барлев 43 ел гомерен мәктәпкә һәм укучыларның спорт рухын күтәрергә багышлаган. Ул Казанның 159 нчы лицеенда физкультура дәресләрен укыта. Яшь чагында фәнгә омтылышлары булуга карамастан, ул спорт өлкәсен сайлый һәм тормыш юлын физкультура белән бәйли. Лицейда Виктор Барлев соңгы 13 ел хезмәт итә. Укучылары өчен ул физкультура укытучысы гына түгел, ул башка өлкәләрдә дә остаз. Кайсыларында дисәгез, бу хакта Гөлфия Гобәйдуллина. Физкульт сәлам! Казанның 159 нчы лицееның өченче Г сыйныф укучылары һәр уку атнасын физик тәрбия дәресеннән башлый. Бу аларга көн дәвамында көчле рух һәм күтәренке кәеф бирә. Һәр дәрес разминкадан башлана, буыннарны чыныктыргач, уенга керешсәң дә була. Бүген физик тәрбия залы уртада калыш, ягъни вышибалы уены мәйданына әверелә. Һәвәсләнү арткан саен уенчыларның күзләре дә ныграк яна. Уенны күзәтүче Виктор Барлев бу балаларда үзен таный. Казанның 98 нче мәктәбен тәмамлаган икән. Барлык дәресләр арасыннан физик тәрбияне яраткан. Укытучысы Илья Габидуллин кебек буласы килгән аның. Я в школе учился. Мин мәктәптә бик яхшы укыдым. Шуңа да күндереп карарга тырышучылар күп булды. Бирешмәдем, бары тик физик тәрбия укытучысы булачакмын, дидем. Теләгем чынга ашты. Мин менә инде 43 ел укыту стажы булган мөгаллим. Бу юлны сайлаганга бер дә үкенмим. Мәктәпне тәмамлагач, Виктор Барлев Казан дәүләт педагогика институтына укырга керә, ә аннары бүленеш буенча Владимир өлкәсенең Муром шәһәренә укытырга җибәрелә. 30 елга якын эшләгәннән соң, гаиләсе белән Казанга күченеп килә, 159 нчы лицейга эшкә керә. Виктор Александрович безгә 2005 нче елда үзенең хатыны белән Валентина Михайловна белән эшкә урнаштылар. Бергә бер-берсенә таянып физкультура дәресләрен алып бардылар. Аннары оныклары барлыкка килгәч, инде Валентина Михайловна оныклары оныкларын карар өчен пенсиягә китте инде. Ә Виктор Александрович бездә әле дә эшли, без аны бик хөрмәт итәбез, балалар аны бик яраталар. Ә менә хезмәттәшләре кешелекле сыйфатлары, укытуда кулланган эффектив ысуллары өчен хөрмәт итә. Задача своя. Физик тәрбия укытучысы буларак мин спортчылар тәрбияләргә ашкынмыйм. Төп максатым һәр балада көн саен спорт белән шөгыльләнү ихтыяҗын тудыру. Дөрес, кайберләренең сәләте булмаска, көче җитмәскә мөмкин. Моңа карамастан, алар барлык күнегүләрне теләк белән яратып башкарырга тиеш. Физик тәрбия дәресләреннән кала, Виктор Барлев мөгаллимнәр арасында үткәрелүче спартакиадада чаңгыда кыска дистанцияне вакытка үтү, шорт-трек буенча ярышларда катнаша, укучылар өчен спорт туризмы, волейбол буенча түгәрәкләр оештыра. Волейбол командасы бик яхшы һәм көчле. Без районда зур урыннар алабыз. Үз эшен белеп, аңа тулаем бирелгәне хезмәттәшләре, укучылары белән мөнәсәбәтендә чагыла. Балалар аңа исем-отчество белән җитди итеп Виктор Александрович дип дәшсәләр дә, укытучыларын тугандай күрәләр икән. Физкультура укытучысы безгә булыша, безне дөрес юлга апара. Безнең өчен ул туган, надеюсь, ул Без дә аның өчен туган шикелледер. Сәламәтлекнең тиз югала торган җәүһәр булганлыгын Виктор Барлев укучыларга көн дә кабатлап килә. Спорт белән шөгыльләнүне аларның көндәлек режимына кертү исәбе. Ә яңа гадәтне үзегез беләсез, тырышсаң, 21 көндә дә үзләштереп була. Татарстанлылар инде ничә ел рәттән киң колачлы халыкара географик диктант акциясенә кушыла. Һәм бу юлы диктант республиканың 202 мәйданчыгында узды. Географик диктант фәнне өйрәнү өчен генә түгел, ә туган ил географиясенә кызыксынуны арттыру максаты белән үткәрелә. Акция Россия президенты Владимир Путин инициативасы тарафыннан башланып китте, ә проектны оештыручы Рус география җәмгыяте. Быел диктантны чит илдән килүчеләр дә яза алды. Алар өчен диктантның инглиз телле варианты әзерләнгән иде. Күз күреме чикле булган кешеләрне дә онытмаганнар. Алар диктантны махсус бланкларда язды. Иң зур мәйданчыкларның берсе Казан федераль университетында географик диктант ничек узганын Гөлинә Шәймуллина белешеп кайтты. Иделдән Енисейга кадәр халыкара статус алган диктантны бишенче мәртәбә яздылар. Россиядән кала акциядә йөзгә якын чит ил дә катнашты. Күбрәк халыкны җәлеп итү өчен быел биремнәрне башка телләргә дә тәрҗемә иткәннәр. Ә начар күрүчеләр өчен махсус бланклар булдырганнар. Республикабызда географик диктантны 202 мәйданда яздылар. Казан федераль университетында теркәлү бер сәгать алдан башланды. Теләк белдерүчеләр күп иде, шуңа да оештыручылар диктантны актлар залыннан кала зур аудиториядә дә үткәрергә карар кыла. Катнашучылар саны биредә 400 дән арта. Ә минемчә, хәзерге заманда география бөтен кешегә дә кирәк. Ә менә бүген мин регистрациядә утырсам да, үзем дә э, диктантны язып карыйсы карарга телим. Когда я первый раз Зур теләк белән ел да катнашам. Беренче мәртәбә язганда барлык биремнәр дә география темасына багышланган иде. Тора-бара бу диктантка башка фәнни өлкәләрдән булган сораулар өстәлә башлады. Бу географиянең башка фәннәр белән тыгыз бәйләнештә булганлыгын күрсәтә. Күргәнегезчә, катнашучылар арасында инде төрле яшьтәге кешеләр бар, э, бар олы яшьтәге кешеләр дә, аерым менә вузларда эшләүчеләр дә, студентлар да. Хәтта мәктәп укучылары да бу мероприятиедә менә катнашалар. Актлар залында Россия, элеккеге Советлар Союзы территориясен берничә кат айкап чыгучылар да бар иде. Россиянең атказанган сәяхәтчесе Илдар Җамалетдинов шулар рәтеннән. С пятнадцатого года, как только я услышал, Диктантка дүртенче мәртәбә килдем. Россия географиясен белсәм дә, 90 баллдан күбрәк җыйганым юк. Кайбер урыннарда буталам. Мисал өчен, илнең көнчыгыш территорияләрен белеп бетермим икән. Киләчәктә диктантта Татарстан белән бәйле сорауларны да күрергә телим. Географик диктант барлыгы 40 сораудан тора. Беренче унысы география фәне буенча билгеле булган фактларга нигезләнеп корылган. Ә менә калганнарын чишү өчен эрудиция һәм логикага таянырга кирәк. И вариант Г 1, 2, 3, 8. Географик диктантта катнашучылар каршында сораулар юк, бары тик җавап бланклары гына. Сорауларны бөтен аудиториягә менә шул рәвешле яңгыраталар. Аларга җавап бирү өчен һәрбер катнашучының да нибары 40 секунд вакыты гына бар. Географик диктант, ачык чара. Биредә теләге булган һәр кеше дә катнаша ала. Шуңа да аның колачы елдан-ел киңәя. Сораулар тагын да кызыклырак итеп Төзелә. Географик мохитнең закончалыгын аңлау һәркем өчен дә мөһим, чөнки ул кешелек дөньясында уртак мәдәниятнең бер өлеше булып тора. Диктантны онлайн режимда да язу мөмкинлеге бар иде. Моны махсус мәйданнарда башкарганнарның нәтиҗәләре инде билгеле. Алар белән бүген үк Географик диктант сайтында танышу мөмкинлеге бар. Укытучылар өчен дресс-код һәм кыңгырау чыңлау урынына мультфильм көйләре. Интернет дөньясы узып баручы атнада нәрсәләр белән сөендерде? Иң кызыклы вакыйгалар белән Нияз Рахман таныштырыр. Сәлам, дуслар! Укуның беренче чиреге тәмам һәм рәхәтләнеп ял итәр чак. Көзге каникуллар белән сезне. Ә менә интернет челтәрендә ял юк, биредә тормыш көн саен кайный. Иң шаккаткыч яңалыклар кызыклы тәнәфес рубрикасында. Укытучыларга мәктәп формасы керткәннәр. Ингушетиянең мәгариф министрлыгы шундый карар кабул итә. Укучылар гына түгел, ә укытучылар да үрнәк булырга тиеш. Хәзер исә Ингушетия мәктәпләренә бары тик классик кием белән килергә ярый. Чәчәкле күлмәкләргә көн бетә. Укытучылар ак һәм кара төсләргә өстенлек бирергә тиеш. Дресс-код узмаганнар нишләр икән? Башка төрле кием киеп килегез дип, аларны бәлки кире борып кайтарырлар. Плечи откинуты назад. Походка свободная от бедра. Раскованная свободная пластика пантеры перед прыжком. Ингушетия укытучылары күлмәк үтүкләгәндә мәктәп укучылары яңа ризык авыз итәргә мөмкин. Дөресрәге, балалар бакчалары һәм башка белем йортларына балык мае рационга керүе ихтимал. Россия Дәүләт Думасының сәламәтлекне саклау комитеты вәкиле Николай Говорин шундый тәкъдим белән чыга. Имеш, балалар организмына омега-3 дигән матдә җитми икән. Әлегә бу мәсьәләне белгечләр өйрәнә. Мәктәп кәтипләреннән соң хәзер балык мае йотып куярга туры килмәгәе. Ешь, а то не вырастешь. А если съем, вырасту? Непременно. Ә аппетит тагын да ачылсынга мәктәпләрдә кыңгырау тавышын алыштырмакчылар. Красноярский шәһәрендә бер каравылчы инде эшкә дә керешкән. Сак хезмәте вәкиле Валерий Максименко тәнәфескә классик һәм популяр музыкалар куя. Иң популяр булганнары арасында Дима Билан, Егор Крид, Тима Белорусский кебек җырчыларның хитлары да бар икән. Ә менә Мәскәү мәктәпләре совет чоры мультфильмнарына мөрәҗәгать итмәкче. Бу тәкъдим белән Союз мультфильм чыга. Мондый формадагы тәнәфескә кыңгырау бары тик бәйрәм көннәрендә генә шалтыраячак. Всегда мы подле, подле короля. Охрана! Встает охрана! Ә менә Казанда яшәүче 4 яшьлек Тамерланга кыңгырау тавышына колак салырга әлегә иртә. Ләкин малай алфавит өйрәнә башлаган инде. Шунысы гаҗәп, татар һәм русча гына түгел, ә чит телләрен дә су урынына эчә. Тамерлан 10 айлык вакытта хәрефләр төзи башлый. Хәзер малай барлыгы 40 телнең алфавитын белә икән. Бу инглиз, әрмән, молдва, башкорт, швед, португал, хәтта онытылып барган кхмер теле хәрефләренә кадәр бар. Мин Тамерлан, мин вундеркинд, ди ул. Тамерлан, а во что ты больше любишь играть? Буквы. А в машинке? Нет, у меня любимый вот армянский. Эх, нишләп мин мәктәптә чит телләр өйрәнмәдем дип уфтанып куйганнардыр кайберәүләр. Укырга беркайчан да соң түгел. Ә безнең рубрика сездә мондый кызыксыну уяткан дип ышаныйк. Бүгенгә менә шулар. Очрашканга кадәр. Рухның ныклыгын саклап калу өчен тәннең ныклыгын саклау зарур. Виктор Гюго сүзләре белән тапшыруыбызны тәмамлыйбыз. Киләсе очрашуларга кадәр.